Димәк, хәерле көннәр, хәерле тәүлек сәгатьләре, хөрмәтле безнең Сәләт Вики мәктәбе, Сәләт Вики мәктәбенең 2019 елгы көзге уку укыту сессия катнашучылары. Сезне сәламләргә мин бик шатмын. Минем исемем Тимерхан абый Шәйхетдинов, мин Сәләт клубы президенты, элекке Сәләт Вики мәктәбенең җитәкчесе булам. Күп кенә сәламләр сезгә җиткерәсем килә гомумән безнең Сәләт җитәкчелегеннән. Чөнки, ниһаять, менә без көзге уку укыту сессиясен башладык. Күпме әзерләндек без шуңа һәм, әлбәттә, күп өлеш нәкъ сезнең өчен. Безнең билгеле ки, хәзер башланды шул көзге сессия һәм аның форматы күбрәк менә шул онлайн һәм офлайн, онлайн видео форматы, офлайн һәм ул безнең шәхси һәм практик дәресләр форматында узачак һәм һичшиксез сезне шул зур бер чара, шул зур бер шундый тантана дип әйтик, хәтта өлешнең катнашучылары буларак бик тә сезне шул хәбәр белән куандырасым килә, чөнки сез әлеге проектка кушылып, яшь татар википедиячеләре рәтенә кушыласыз, ә яшь татар википедиячеләре ул безнең дөньяда хәзер безнең иң күләмле татар телендәге энциклопедиянең авторлары булалар. Һәм инде, әлбәттә, шул да һәм безнең татар теленең веб-мохиттә үсеше шулай ук сезнең кулыгызда һәм сезнең гамәлләрегездән тора. Шундый мавыктыргыч бер сүзләр белән башлыйм мин әлеге бүген сүзлегемне, сүзләремне. Һәм беренче дәрес, имә беренче менә шундый видео форматтагы уку укыту чарасы, әлбәттә, безнең аны мин сезгә сөйләячәкмен һәм безнең төп тема ул Википедия булачак һәм Сәләт Вики мәктәбе. Шуны әйтәсе килә, Википедия турында әлбәттә әйткәндә һәм мин сезнең белән менә бүген шулай онлайн форматта Википедиядә Википедияне үзен гизеп Википедияне өйрәнәчәкбез. Менә әлбәттә без Сәләт Вики мәктәбе дигәндә, әлбәттә, без күз алдыбызга китерәбез татар Википедиясен һәм менә бу безнең хәзер ачык, сез аны күрәсез, tt.wikipedia.org адресы буенча менә безнең монда өстә инде Сәләт Вики мәктәбенең баннеры эленеп тора, үзегез күргәнегезчә. Ә менә шундый матур бер дизайнлы, тематикалы, аны без, бәлкем сезнең күргәнегез дә бар, татар Википедиясенең кулланылганыгыз бар икәнен дә мин шикләнмим. Һәм инде әлбәттә сезне шул безнең вики дөнья белән таныштыруны башлап җибәрик. Һәм инде әлбәттә безнең монда запрос кертәбез. Безнең Википедия дигән мәкаләгә керергә кирәк. Димәк, нәрсә ул Википедия? 2000 елларда, 2000-2001 елларда ике американ шундый җәмәгать эшлеклесе Ларри Сенгер һәм Джимми Уэллс аларның бер хыяллары булган иде. Хыялы шундый: күз алдыгызга китерегез, шундый веб-сайтны, кайда кешелеклелек үзенең бөтенең үзенең бөтен барлыгы дәвамында, тормышы дәвамында ул миллионлаган, име, меңләгән ел дәвамында җыйган бөтен мәгълүмат ул бер мәйданчыкта булачак шул сайтта. Һәм анда кешеләр, аны кешеләр ирекле һәм бушлай форматта куллана алачаклар. Һәм, әлбәттә, 2001 елның 15 гыйнварында алар үз хыялларын чынга ашырганнар һәм шул хыялларының чынга ашу формасы ул, әлбәттә, Википедия. Википедия нәрсә икәнен әйдә башта, әйдәгез әйдә башта барлыйк һәм белик. Менә монда язылган эченә һәркем яза ала алган ачык эчтәлекле күп телле онлайн энциклопедия. Ягъни шулай ук башка атама белән әйтергә мөмкин. Теләсә кем төзәтә алырлык күп телле, ирекле онлайн-энциклопедия. Теләсә кем төзәтә алырлык, ул аның шул билгесе нәрсә белән аерыла? Ягъни без Википедия сайтына керсәк, без күрә алабыз менә монда безнең үзгәртү, вики текстны үзгәртү һәрбер мәкаләне һәм бөтен вики Википедияның эчтәлеген без үзебез үзгәртә алабыз, дуслар. Һәм инде, әлбәттә, ул безнең ул безнең Википедияның бер үзенчәлеге, чөнки бик аз шундый сайтлар, кайда без үзебез үзгәртүләр кертә алабыз. Һәм икенчедән, нәкъ Википедияның бер үзенчәлеге, чөнки сез болай гына бер теләсә нинди контентны үзгәрмисез, үзгәртмисез бит. Сез үзгәртәсез билгеле бер телдә онлайн энциклопедияне. Ягъни сездә үзгәртү хокукы бар икән, димәк, сез шул мәкаләнең соавторы, яме автордашы дип әйтергә мөмкин, автордаш исеменә ия була аласыз. Чөнки сез Википедиядә теркәлсәгез дә, теркәлмәсәгез дә, теркәлгән хәлдә, теркәлмәгән хәлдә сез Википедия мәкаләләрен үзгәртә аласыз. Һәм әлбәттә, шул хокук ул уникаль һәм хәзер вакытта ул бөтен веб мохиттә, безнең интернет челтәрендә Википедиянең бер шундый алдынгы адымы булып санала. Чөнки әлеге адым ясаганда, сез Википедиядә берәр нәрсә үзгәрткәндә, сез аннары шул кешене, шул төзәтмәне меңләгән, миллионлаган кешенең караячагын аңларга тиешсез. Һәм дә, әлбәттә, Википедиядә язу ул үзе бер үзендә җаваплылыкны да күзаллый. Аның турында без бераз соңрак сөйләшербез сезнең белән. Ачык эчтәлекле, ягъни ни өчен ачык эчтәлекле? Чөнки аны теләсә кем үзгәртә ала, теләсә кем куллана ала һәм теләсә кем аны тарата ала. Менә тарату мәсьәләсендә әйдәгез менә карап китик бу мәсьәләне. Менә без Википедиянең Википедия сайтының теләсә нинди телдәге Википедияне аска төшсәк, текст Creative Commons Attribution Share Alike лицензиясе буенча бирелә, аерым очракларда өстәмә шартлар булырга мөмкин дигән. Ягъни, менә без хәзер кереп карасак башка бер сайтка, мәсәлән, шул ук Яндекска име? Һәм Яндексның Яндекс сайтының иң астына төшсәк, да иң астына төшми әле. Ә менә менә карагыз. Иң астына төшсәк, менә монда уң якта C Яндекс дип чыга, әйме? Түгәрәк эчендәге C хәрефе нәрсәне аңлата? Ул, дуслар, безнең ирексез лицензияне аңлата. Ягъни сез шул ягъни шул сайтларда, шул веб сәхифәләрдә бирелгән барлык мәгълүмат ул ирексез рәвештә бирелә һәм сез шул сайттан я шул китаптан шул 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 тамганы сез шулай китапларда күрә аласыз. Сезнең сез телисез икән шул мәгълүматны кулланырга, ул текст мәгълүматы булырга мөмкин, медиа мәгълүматы, фото, видео. Сезгә башта аны кулланыр өчен, хәтта үзегезнең веб сәхифәгездә чыгарыр өчен, име, хәтта бер шундый беркемгә күрсәтерлек форматта, күрсәтмәслек форматта, тик мәсәлән, берәр нинди эш яклауда ул сезгә кирәк икән, сезгә барыбер шул шул ресурсның, шул материалның хуҗасыннан рөхсәт сорарга кирәк. Ул безнең ирексез лицензия һәм турысын әйткәндә, без шундый рөхсәтсез гамәлләр кылганда, гадәттә ул безнең без без үзебезне хокук бозучылар дип әйтә алабыз, ягъни без авторлык хокукларын боздык. Википедиядә һәм гомумән төрле ирекле лицензияләр сайтларда эш башкача тора. Ягъни сез монда бу Википедия сайтындагы бөтен мәгълүматны автордан сорамыйча куллана аласыз, мәсәлән, бу абзацны куллана ала, кулланырга телим. Әмма аны кулланганда без шуны истә тотарга тиешбез. Кулланган материалда без күрсәтә, күрсәтәбез. Әлеге җөмлә, әлеге абзац безнең татар Википедиясеннән алынган шундый мәкаләдән. Шуны безгә һичшиксез истә тотарга кирәк, чөнки ирекле, ирекле лицензия ирекле дип аталса да, аның менә шундый бер кече шарты бар. Димәк, димәк, дәвам итәбез. Ачык эчтәлекле, ягъни ирекле лицензия, ирексез лицензия атамаларын без аңлаштык. Күп телле, әйме, безнең безнең Википедия 300 артык 300 артык телдә бар. 300 артык телдә эшли һәм инде әлбәттә Безгә шуны истә тотарга кирәк, шул, шул аның күп теллелеге аңа әлеге максатка да юнәлгән, менә күбрәк телне һәм безнең кешелеклелек җыйган барлык менә шундый күп телле мирасны саклап калу. Ягъни хәзер хәтта шундый атама да бар, кайсы телдә Википедия юк, димәк, шул телнең киләчәге дә юк. Һәм безнең татар Википедиясе инде 2003 елдан эшләп бара, аның турында без сезнең белән шулай ук аерым сөйләшеп алырбыз. Онлайн энциклопедия, әлбәттә, онлайн ни өчен? Чөнки ул веб, веб мөхиттә, безнең интернет мөхитендә эшли. Һәм энциклопедия ни өчен? Чөнки ул безнең энциклопедия форматында, ягъни Википедия ул безнең блог түгел, ул безнең нәфис әсәр түгел, ул безнең гәҗит түгел, ул безнең массакүләм мәгълүмат чарасы түгел, ул безнең энциклопедия. Аның үзенчәлекләре турында шулай ук бераз соңрак карарбыз. Ни өчен Википедия дип әйтик? Яме нигә нәкъ без менә Википедияның шундый алдынгы мәйданчык дип атыйбыз? Чөнки хәзерге вакытта үзегезгә дә сер түгел, Википедия ул дөнья күләмендә мәгълүмат чыганагы булып кулланыла торган мәйданчыкларның иң берсе дип атарга мөмкин. Ул лидер дип әйтергә әйтәсем килә. Һәм мәсәлән, менә монда без бу җөмләгә рөхсәт итсәк, игътибар итсәк, Алекса агентлыгы мәгълүматлары буенча дөнья күләмендә 6 урында басып тора, аудиториясе якынча 365 миллион укучыга тигез дигән юрама ясала. Ягъни, ай саен шуңа игътибарыгызны җәлеп итәсем килә. Ай саен Википедиягә миллиард ярым уникаль караучы керә. Ягъни, миллиард ярым кеше, ул кимендә именно безнең Википедияне карый ай саен бөтен дөньяда. Бөтен дөньяда, ягъни бөтен Википедияләргә миллиард ярым кеше, ягъни күз алдыгызга китерегез, безнең дөньяда, безнең җир шарыбызда 7 миллиард кеше яши, шул 7 миллиардның миллиард ярымы безнең көн саен укый Википедияне. Ул шактый күп һәм, әлбәттә, төрле бер хәтта менә шундый сайтлар белән дә башка чагыштыру монда авырдыр. Википедия ул бер проект кына, менә без башка вики проектларны татар телендә булган башка вики проектларны күрә алабыз Википедияның баш битендә монда ул мета вики, вики сүзлек, вики китап, вики хәбәрләр, вики өзек, вики хана, вики сәфәр. Монда аның кыска, аларның кыска гына аңлатмалары бирелгән. Кайбер аерым проектлар белән без әле сезнең сез танышырсыз киләсе дәресләрдә безнең хөрмәтле башка викимедиачылар сезгә аларны тәкъдим итәчәк. Һәм шуны шулай шуңа без кайтабыз хәзер. Һәм ягъни шул проектларны, бөтен проектларны, вики проектларны, Википедияне проект буларак җитәкли безнең бер зур оешма, аның исеме Викимедиа фонды, Викимедиа Foundation. Һәм аның, әлбәттә, төп максаты нәкъ менә безнең шул ирекле мәгълүмат, төрле телләрдә ирекле мәгълүмат үсүенә мөмкинлекләр тудыру. Әлеге мәкаләне сез шулай ук минем белән параллель рәвештә карый аласыз. Мин сөйләгәндә, мин мине паузага куеп аны карый аласыз, име мине хәзер генә бик җентекләп тә куймавым да кирәктер, кирәкмидер. Һәм әлбәттә, Википедия булгач, әлбәттә, һәм төрле билгеле бер башка мөхитләрдә кебек, монда да вики мөхиттә үз кагыйдәләр бар. Ул, әлбәттә, безнең идеологик кагыйдәләр, ул безнең структур техник кагыйдәләр. Һәм инде аның турында без аларны хәзер шулай ук өйрәнеп чыгабыз. Менә безнең күрәбез, Джим Уэллс һәм Ларри Сенгер, димә. Һәм алар Википедия сүзен уйлап тапканнар, вики сүзен алар алганнар Гавай теленнән. Ягъни ул тиз дип, тиз мәгънәсендә куллана. Һәм инде энциклопедия сүзен кулланган. Энциклопедия моны энциклопедия сүзенең килеп чыгышы турында аңлашыладыр сезгә. Һәм әйдәгез, менә нәкъ Википедия мәкалә, Википедия турында сөйли башладык икән, Википедияның үзенә кереп чыгыйк әле, Википедияның кагыйдәләрен карап чыгыйк. Менә монда баш биттә мәкалә язу дигәнен күргәнсездер, име? Сез шулай ук бездән башка без дәресләрне карамыйча аларны үзегездән дә өйрәнә башлый аласыз. Чөнки сезнең уку уку укыту процессы шул чакта тизрәк барыр. Ә менә мәсәлән, безнең мәкалә языгыз дигәндә, монда безнең беренчедән иң мөһиме, ну, минемчә, бу бик шундый актуаль мәсьәлә, мәкалә һәркемгә аңлаулы булырга тиеш. Ягъни Википедиядәге мәкалә ул авыр фән теле белән я киресенчә җиңел ниндидер жаргон теле белән язылырга тиеш дигән фикер ул хаталык, ул дөрес түгел. Һәм монда 500 символдан ким язмаска тырышыгыз. Ну, ягъни монда бу шундый киңәш форматында бирелә, 500 символдан ким язмаска тырышыгыз. Һәм беренче кагыйдә. Нейтраль караш, ягъни Бөтен мәкаләләр, сез яза торган мәкаләләр, язмалар, алар бөтен, хәтта, әлбәттә, керткән төзәтмәләр дә, чөнки алар тулы бер мәкаләнең бер өлеше була, алар нейтраль карашта язылырга тиеш. Ягъни шул сез язган мәкалә ул мәдхия, кемгәдер мактау, я нәрсәгәдер мактау максатыннан язылырга тиеш түгел. Ул язылырга тиеш түгел шундый максаттан кемнедер хурларга, кемне кемгәдер зыян китерергә, кемнедер бик каты һәм тискәре тәнкыйтьләргә. Шул максатларны сез онытырга тиеш, чөнки мәкалә язганда без тудырырга мәкалә укучының нейтраль карашны, объектив карашны тудырырга тиешбез. Ягъни, мәсәлән, без мин сезгә күрсәтәм икән бу блокнотны, бу блокнот сезнең мәкаләгез. Һәм шул блокнот, сез хәзер күрәсез аның ак ягын гына. Һәм сез шул блокноттан, блокнотның ак, ак булуы турында гына бер нәрсә әйтә алмыйсыз. Бу субъектив, димәк. Ә сезгә мәкаләдә, мәкалә язганда объектив булырга кирәк. Ягъни укучыга менә бер ягын гына күрсәтү түгел, ә укучыга бөтен якларын күрсәтү. Аның икенче якта менә шундый матур бизәлеше булганын да, аның менә шундый тимер пружиналары булганын да, аның эчендә кәгазь битләре булганын, аның аларның менә ничә ничә данә булганын, эчтәлеген, А5 икәндә А5 форматында булуын, ягъни бу сез менә бу очракта мин сезгә хәзер бөтенесен тасвирлагач, мин аны сезгә объектив форматта бирдем. Ягъни сез аны объектив форматта хәзер үзләштердегез һәм инде әлбәттә бер яктан гына түгел, ә тулы бер күзаллау тудырдыгыз. Шул, ул нейтраль караш. Икенче, оригиналь эзләнүләрне бастыру урыны түгел. Ягъни, әгәр дә сезнең бар икән, инде сез язган шундый публицистик мәкаләләр, фәнни мәкаләләр, фәнни эзләнү эшләре, алар Википедиягә туры килми, чөнки тагын бер кат монда сезнең нейтральлек, нейтраль фикерлек, шундый, шулай дип әйтсәм мөмкиндер, нейтраль фикерлек бозыла. Сезнең мәкаләдә шул очракта һәм инде әлбәттә монда сезгә мөмкин булап мөмкин булганча бөтен шул субъективлыкларны субъективларына субъективлыклардан арынып эшләргә кирәк. Тик һәм инде әлбәттә күчерү кайдыр кайдан күчерүләр шулай ук монда кабул ителми. Тикшереп булу булучанлык мөмкинлеге, ягъни сез язган мәкаләләр һәрвакыт абруйлы чыганакларга таянырга тиеш. Гел мәкалә ахырында сез укыгансыздыр, менә сезгә киңәш итәм үзегезгә хәзер берничә мәкалә укып алырга, мәсәлән, татар Википедиясеннән. Менә монда уң якка, монда, монда безнең бар очраклы бит дигән, очраклы бит басасыз да, менә берничә мәкалә белән танышып китә аласыз. Тикшереп булучанлык мөмкинлеге, ягъни сез китерелгән мәгълүматлар шундый төп фактлар дип әйтик, аларга алар һәрвакыт билгеле бер чыганакка таянып бирелергә тиеш. Чөнки кеше гел күрергә тиеш, ага, бу мәгълүмат менә шундый чыганактан, димәк, ул абруйлы, аңа ышанырга мөмкин. Монда сез искә төшерә аласыз, мәсәлән, реферат язу процессын, я гомумән бер шундый нәрсә тагын мисал итеп китерергә мөмкин. Диссертация ул студентларга күбрәк аңлашыладыр. Фәнни эш шулай ук язганда безгә кирәк әлеге чыганакларны күрсәтергә. Чөнки без әйе, без әйтә алабыз, ну, менә мин беләм бит инде бу мәгълүматны. Мин минем чыганагым ул минем баш мием, минем хәтерем, аңым. Әйе, әмма кеше мәкаләне укыганда ул күрми авторын. Ул аны әлбәттә кереп карый ала, мәкаләнең тарихына карап. Әмма аңа барыбер кем аңа язды, кем аны язды. Һәм ул чыганакларга төшкәч, шундый кешенең хәтере дип күрсә, әлбәттә, ул аны белән шул җавап белән канәгать булмас. Һәм инде әлбәттә төрле кешенең төрле тормыш позицияләре бар һәм әлбәттә монда да шундый тикшереп булучанлык мөмкинлеге ул шулай безнең нейтраль карашлыкка һәм оригиналь эзләнүләрне бастыру урыны түгелгә түгел. билгеләргә, билгеләренә бик якын тора һәм охшаш. Монда инде, әлбәттә, шул ук бу биттә сез куллана һәм күрә аласыз шуларны, ул безнең мәкалә язганда инде башка нечкәлекләр һәм дә, әлбәттә, мәкаләгә тема сайлаганда шуны истә тотыгыз: сез кайсы телдә язасыз, чөнки, әлбәттә, шул телле, шул телдәге җәмгыять өчен темалар. Һәм хәтта безнең монда инде 18 яшьлек Википедия тарихы дәвамында төп 10 мең бөтен Википедияләрдә булырга тиеш мәкаләләр исемлеге формалашты, чөнки нәкъ менә шул төп 10 мең булса икән, менә шул мәкаләләр билгеле бер Википедиядә, бер билгеле бер телдә, димәк, шул Википедия яши, димәк, шул Википедия үсә, һәм, әлбәттә, шул телдәге Википедия ул шул телдәге сөйләшүче кешеләр арасында актуаль һәм бик кирәкле булачак. Дәвам итәбез. Хәзер без, әйдәгез, сезнең белән татар Википедиясе турында сөйләшеп алыйк. 2003 елның 16 сентябрьнең безнең шул вакыттан безнең эшли татар Википедиясе. Һәм хәзер вакытта безнең, әйдәгез, иң актуаль санны карыйк. 87 876 мәкалә. Ох, шундый сан. 87, 87, 6. Һәм татар Википедиясе безнең уникаль Википедия дип санала, чөнки ул безнең ике графикада бар. Латин һәм кирилл әлифбаларында. Һәм алар тигез хокукларында кулланыла. Һәм күп кенә кешеләр инде моңа төрлечә карый, нигә ике форматта эшли, нигә сез бер вариантка килә алмыйсыз. Әмма хәзер вакытта ул иң шундый консенсуслы, иң шундый уңайлы вариант дип санала. Чөнки безнең бар күп кенә татар телле кешеләр, кем чит илдә яшәп, латин әлифбасын гына кулланып яши. Шунысы мөмкин. Димәк, татар Википедиясе шулай ук монда моңа да игътибар итәргә кирәк. Башка телләрдәге бүлекләр кебек үк мәкаләләр язылуы телен генә белдерә. Берәр этнос яки дәүләткә, этно, милләт, дәүләт, дин, идеологиягә бәйлеген күрсәтми. Ягъни татар Википедиясе, хәтта дөрес әйтергә, татар телендәге Википедия. Һәм без үзебезнең ниндидер шул феноменны шулай ук монда, әлбәттә, безгә объективлыкны һәм нейтральлекне саклау турында онытмаска кирәк, чөнки Википедия ул бер нәрсәгә генә бәйле, бер нәрсәгә генә карый, ул телгә генә карый. Милләт, дәүләт, мәдәният, идеология, дин алар монда керми. Һәм инде, әлбәттә, моны шул шундый бер сыйфат Википедияне демократик һәм шундый бер либераль мәйданчык итә. Һәм дә, әлбәттә, аның шундый принциплары күп кенә кешеләр һәм гомумән объектив яктан бөтен кеше төрләре, социаль төркемнәр өчен актуаль була. Димәк, дәвам итәбез. Татар Википедиясе, монда безнең хәтта күп кенә бүләкләр бар. Һәм, мәсәлән, менә безнең белем җәүһәрләре конкурсында без күп кенә конкурсларда катнашкан татар Википедиясе лидер булып санала. Һәм төрки телләр Википедия арасында без 5 урында. Төрле сәбәпләр буенча нәкъ 5 урын, чөнки менә сез үзегез күрәсез, безнең монда 4 урында Азербайҗан безнең алдыбызда һәм безнең аларда икеләтә күбрәк мәкаләләр диярлек. Төрле сәбәпләр, аларны төрле җентекләп өйрәнергә мөмкин, нигә нәкъ менә бу дүрт төрки телләрдәге Википедия бездән алданрак. Әмма бу безнең киресенчә, безнең өчен мотивация булырга тиеш татар Википедиясен күбрәк һәм күбрәк үстерү турында. Сәләт Вики мәктәбе турында, әйдәгез, сүз алып бара башлыйк. Нәкъ сез катнаша торган проект, ул безнең 2016 елдан чынга аша, менә быел аңа инде 3 ел тулды, 3 ел тулды. Һәм Сәләт Вики мәктәбенең безнең төп максаты, шулай ук мин сөйләгәндә бу битне өйрәнә аласыз, тамлардан узып. Сәләт берләшмәсе эшчәнлеге кысаларында татар телле яшьләр өчен Викимедиа проектлары өйрәнү буенча өйрәнү өчен шартлар тудыру. Нәкъ сез менә шул әлеге өлкә белән кызыксынган татар телле яшьләр, сезнең күп тагын бер кат Шул кызыксыну өчен шатлыгымны белдерәсем килә. Чөнки нәкъ менә татар Википедиясен үстерү ул безнең татар телен үстерүдә аңлата, аеруча веб мөхиттә. Һәм шуны әйтәсем килә, безнең проектта сез нәрсәне үзләштерә аласыз? Беренчедән, әлбәттә, тәнкыйди фикерләү күнекмәләре. Татар Википедиясендә күбрәк язганда, күбрәк менә бөтен без бирә торган биремнәрне үтәгәндә, сез тәнкыйди фикерләү, ул анда нәрсә керә? Сез куллана торган мәгълүматны фильтр аша үткәрү. Хәзерге вакытта без менә көн дәвамында бездән гигабайтларда мәгълүматны үлчәсәк, байтлар даими бездә безнең аша терабайт мәгълүмат уза, терабайтлар мәгълүмат. Һәм менә аларны тәртипкә салу, аларны контрольдә тоту, үзең өчен, үзегез өчен кирәкле мәгълүмат кенә куллану, билгеле бер тормыш очраклары дәвамында дөрес сораулар бирү сәләте һәм шулай ук мәгълүмат алганда аның чыганагына бәя бирү. Ул абруйлымы, абруйсызмы, я абруйлылыгы сорау астында. Менә әлеге менә шул бөтен сыйфатларга ул ияләшергә мөмкин нәкъ менә шул Википедияне кулланган чакта. Һәм Википедиядә актив булган, чөнки ул менә шул тәҗрибә белән генә керә. Ул керми сезгә менә сез билгеле бер китапны укыгач һәм булды, все, мин тәнкыйди фикерли алам дигән сүз түгел. Тик менә шул тәҗрибә буенча һәм Википедиянең биш кагыйдәсе арасында безнең бар кулланучылар арасында ихтирамлы мөнәсәбәт турында сүз. Нәкъ менә шул игътибар ихтирамлы мөнәсәбәт дәвамында да ихтирамлы мөнәсәбәт кылган дәвамында да сез шул үзегез шул сәләтләрне үзегездә үстерәсез. Төп безнең эшләү форматы, әлбәттә, ул уку укыту программасы, кайда сез катнашасыз, ул безнең берничә дәрес форматы һәм әлбәттә шул программа нәтиҗәсендә без сезнең Википедияче булганыгызны күрер өчен сезнең билгеле бер прогресс күзәтергә күзәтергә тиешбез. Әлбәттә, Хәбилә сезгә хәбәр итәчәк. Сезнең бу көзге сессия катнашучыларының җәдвәл булдырачак, кайда сез үзегезнең кайда без сезнең прогрессыгызны, сезнең эшләгән бөтен эшләрегезне күзәтеп барачакбыз. Һәм дә әлбәттә бөтен дөнья белән танышу процессы ул әлбәттә безнең бөтенесе бу сессиядә сессия эчендә дәвамында каралган. Вики сәфәр ул безнең билгеле билгеле бер мәдәни я социаль икътисади объектларны объектларга барып аларны өйрәнү һәм алар нәтиҗәсендә алар турында мәгълүмат чыгару. Менә үзегез күрәсез, монда безнең беренче дүрт вики сәфәр бирелгән, безнең күптән генә түгел, шулай бишенче вики сәфәр. Хәбил абый аның турында тиздән мәгълүмат чыгарачак. Ул безнең Иннополиска булды шундый мәгълүм шундый вики сәфәр һәм шулай ук Иннополис турындагы мәкаләләрне мәкаләләрендә тизрәк тиздән инде үзгәрешләрне үзегез дә күрә алырсыз, иншалла. Шулай ук безнең калала якын арада шулай ук башка вики сәфәрләрдә һәм сез аны сез дә алар турында белерсез һәм аларда катнашырсыз дип өметләнәм һәм сезнең өчен шулай ук шәп тәҗрибә. Башка бер чаралар формасы формасында килгәндә, әлбәттә, атарга кирәк безнең Сәләт вики мәктәбенең йомгаклау конференциясен, шулай ук без аны планлаштырабыз декабрь айларында. Сезгә һичшиксез шулай ук чакырулар киләчәк һәм сезнең анда катнашып, андагы үз тәҗрибәләрегезне тәкъдим итүләре белән чыгыш ясап, шиксез сезнең өчен шәп тәҗрибә һәм инде шулай читтән торып катнашу форматында сез ниһаять шәхсән дә бер-берегез бөтен кардәшләрегез белән очрашу мөмкинлеге булачак. Конкурсларга дигәндә, әлбәттә, без сезне төрле Википедия конкурсларына да катнашуга әзерлибез. Мәсәлән, шул ук Викияз мисалын, бер мисалын китерәсем килә. Ягъни Википедиядә гадәттә шул мәкалә язу конкурслары уза һәм инде шул бер конкурсында, мәсәлән, күрәсезме, бүләкләү фонды 400 евро һәм беренче урын безнең җиңде 200 евро, икенче урын 150 евро отты һәм өченчесе 50 евро. Ягъни менә шундый мотивацион һәм яхшы бүләкле конкурслар монда уза. Без шулай ук планлаштырабыз гыйнварга, февральгә тагын бер конкурслар монда, кайда сез катнаша аласыз. Һәм инде, әлбәттә, шуны да истә тотыгыз, әлеге конкурс ул сезнең язу сәләтегезне дә шомартырга ярдәм итә. Башка бер мотивацияләргә килгәндә, башка бер шундый оештыра торган чараларга килгәндә, әлбәттә, истә чит илләрдә уза торган конференцияләрдә, чараларда катнашуны истә тотарга кирәк. Мәсәлән, мин үзем Сәләт мәктәбендә катнашучыдан алып җитәкчегә кадәр узган лестницаны узган, шундый баскычны узган кеше. Һәм инде нәкъ менә шул ике мәктәп ярдәмендә мин беренче мәртәбә чит илгә чыктым. Менә быел гына мин чит илдә узган өч конференциядә, өч чарада катнаштым һәм инде шул чараларда катнашу, алар сезнең өчен дә тәҗрибә һәм ничек катнашырга, ничек шундый кызык кызып киткән кешеләр өчен сезгә әйтәм, монда җавап җиңел. Сез, әлбәттә, сезнең Вики мәктәп һәм Википедиядә гомуми активлыгыгыз гел ташып торырга тиеш һәм Сәләт Вики мәктәбенең актив катнашучысы булу. Әлбәттә, эзләгән табар, ташка кадак кагар дигән бит инде безнең әйме татар халкы, һәм нәкъ менә шул принцип буенча монда инде шундый олы һәм үзеңә кызыклы уңышка ирешергә мөмкин. Татар Википедиясе һәм Сәләт Вики мәктәбе буенча сез әле күп кенә белерсез. Хәбир абыйдан, башка спикерлардан өйрәнерсез. Миңа үзем, мин үзем өлешемне бетерәсем килә һәм инде тагын бер кат сезне бик күрергә һәм сәламләргә шатмын Сәләт Вики мәктәбе катнашучылары рәтләрендә. Бөтен эшчәнлегегез, дәресләрегез уңышлы узсын һәм инде шуны истә тотыгыз. Татар Википедиясендә язу ул, әлбәттә, билгеле бер җаваплылык йөртә һәм инде сез шул җаваплылыкны алуыгыз, димәк, сез инде татар телен саклауга һәм үзегезнең шәхси үсешегездә билгеле бер әһәмиятле адым ясагансыз һәм сезгә шул җиңел булмаган юлда дип әйтәсем килә һәм бер юлы сезнең өчен шундый бик файдалы һәм шәп юлда уңышлар телим һәм инде, әлбәттә, чын татар википедиячылар, татар Википедиясен үстерүчеләрдән булыгыз. Уңышлар! Нидер өй эшләре булса, сезгә Хәбил абый шуның турында хәбәр итәчәк һәм хәбәрдә булыйк. Уңышлар!